Әзерһеңме кәләш алырга? Әзермен. Әйдә алга. Өфе амфитеатрында кунаклар өчен башкорт туй йолаһы күрһәтелде. Бына шулай. Не? Дурсыз хакы бер тәңкә. Кадән хакы. Кияү Айнур Утарбаев, килен уның катыны. 3 ел элек өйләнешһәк тә вакыйга яңадан кабатлана диюлар. Минең кәләшем шу Технопарк ватанда эшләй. Һәм уны сакырдылар кәләш булып уйнарга. Әлбәттә мин ире буларак берәүгә бирмәйм уны кияү булып уйнарга. Шуңа мин бүген монда килеп еттем. Бүген монда торам, уйнарга әзермен. Сценарийда әзерләүдә халык мәдәниятен өйрәнүче белгечләр катнашкан. Бөтә йолалар да борынгы гореф-гадәтләргә таянып башкарыла. Мин еңгәй булам. Хандык хатып, кымыд эсереп, яшьләрнең виз туйларын үткәреп йөри торган еңгәй бул. Кыз яшерәү, кияү билбау тагу, хандык хату куык туй күренешләреннән тыш, кияү менән кәләшкә йылдамлык, көч һәм саялыкларын да күрһәтергә кирәк ине. Агынайдар яшьләргә барысын да түгел үтәргә ярдәм итә. Көчеңдә тахылыңды һынай. Бата үткәрдеме? Яны. Килгән кунаклар ситтән тамаша кылып кына калманы. Милли байрамның уртаһында кайнаны. Гореф-гадәтләр менән баетылган байрам бигрәк тә ситил кунакларының күңеленә хуш килде. Это свадьба интересная и разительная, но наш Китай тоже есть интересный, но пока уже потерял много традиций. Кытайдан килгән туристы Шос һәм БРИКС саммиттары үткән урындар кызыксындырһа, Италия һәм Испания студентлары башкорт халкының йолалары менән якындан танышырга дип килгән. Ватан этно авылында башкорт туй йолалары берничә тапкыр күрһәтеләчәк.